Hayırlı gün. Питрәш районы буйлап сәфәребезне дәвам итәбез һәм тапшыруыбыз башында ук шунысын аңлатып үтәбез сезгә. Бу тапшыруда сөйләячәк тарихны аңлар өчен сезгә безнең алдагы бер 3 тапшыруны булса да карарга кирәк. Авыллар тарихы берсе-берсе белән бәйле, аларның күбесе бер тамырдан чыккан авыллар һәм инде бу 5 тапшырудан торган бәлкем тулы бер циклга җыела торган зур күләмле сөйләшүләр булачак безнең. Бүген исә без Керәшен Сәрдәсе дигән авылда, шулай ук бик борынгы тарихлы авыл. Ул инде 1565-68 елдагы Песовый кенәгәләрдә дә телгә алына. Тагын бер чыганакта инде Керәшен Сәрдәсе, дөресрәге Сәрдә елгасы буенда урнашкан әлеге авылның Казан ханлыгы чорыннан ук шушында утырганы әйтелгән. Керәшен Сәрдәсеннән тыш тагын Рус Сәрдәсе дигәндә авыл бар һәм аларның исемнәреннән генә дә чамаларга була. Ул инде аларның 3нче исемнәре аңа кадәр булган. Бу Сәрдә югары Сәрдә, тегесе түбән Сәрдә, аңа кадәр монысы иске Сәрдә, тегесе яңа Сәрдә. Инде исемнәре генә дә беренче тапкыр алышынган әлеге авылның тарихына төшенер өчен иң беренче чиратта музейга керергә кирәк. Авыл иске Сәрдә буларак беренче тапкыр Казан алынганнан нибары 13 ел узгач 1565-68 елгы Казан өязенең җир биләмәләрен теркәү кенәгәсендә исәпкә кергән. Ул чорда бу җирләр рус бояры нәселе кулында була. Аңа кадәр авылда яшәгән халыкның кая киткәне билгесез. Әйткәнемчә, бу борынгы авылның хәзерге исеме Керәшен Сәрдәсе һәм авыл халкы безне үзенә генә хас авыз иҗаты белән каршы алды. Birlikte dağlarının ey başında Türkü kütüvleri eli küttük biz. Türkü kütüvleri eli küttük biz. Çıgadıy, çıgadıy, karıy, karıy. Yolcu kilevlerin eli küttük biz. Yolcu kilevlerin eli küttük biz. Чулпы фольклор ансамблі озған ғасырның 1986 жылда клуб базасында түзілді. Анда енді біздің ауылыбыздың ең яқшы жырлаучы әбейлерін жиып алдық. Чөнки ол вақытта Геннадий Макаров біздің ауылға келіп фольклорларны жиып жүреді, фольклор язмалар жиып жүреді. Ол бізге айтып кетті: Алексей, бұл әбейлерден сізге ансамбль ұйыштыруға керек, ұйыштырсаңыз келешекте бек қолай болар ол деп. Менә шуннан соң енді біз әбейлер белән түрлі район, ауыл мероприятиеләрендә, район һәм республика мероприятиеләрендә чыгышлар ясый башладык. Һәм инде ул әбейләрбез безнең икенче буынга үзләренең җырларын беріп қалдыра алдылар деп әйтә алам мен. Чөнки авыл кешесе, әле яшьләр бик аны белеп бетермиләр. Менә шул заманнан бирле инде безнең хәзер 3нче буын дип тә әйтсәк ярый, коллективта 3нче буын кешеләрдә йөри дип әйтергә була. Инде безнең әбиләребез бу дөньяда юк. Шуңа күрә аларга без бик зур рәхмәтле шушы материалны безгә биреп калдырганнар өчен. Җырларга туры килгән чагында безнең иң инде туйларда һәм инде мәҗлесләрдә җырлана торган үзебезнең Сәрдә киюбез бар. Бүгенгесе нидә передачада инде ул җырны сез тыңлап та китәрсез. Ул безнең авылга хас булган җыр, чөнки аны безнең Сәрдә халкына җырлый. Башка авылларда инде аларның көйләре, сүзләре шул булса да, көйләре мөмкин башка төрле буларга.
Шунысын искәртеп үтәргә кирәк, керәшеннәр алар баштарак ярлырак яшәгәннәр дип әйтсәк тә ярый, һәм чөнки керәшеннәрнең авыллары урнашкан зур юллардан ераграк, зур сулардан ераграк, шул сәбәпле алар көнкүреш материалы белән яшәгәннәр. Мәсәлән, алаша күлмәкләр шул сәбәпле безнең халыкта нык сакланган, күп сакланган. Мәсәлән, сез монда күрәсез, безнең 2-3 төрле алаша күлмәк күрәсез. Алаша ул җирле материал киндердән я җитеннән үй шартларында тукылган тукыма. Русча пистерет дип атала. Аннан соң һәр вакытта да ир-мул, хатын-кыз-мул халык элекке вакытта гел алъяпкыч япкан киемгә бу киемне саклар өчен хезмәт иткән. Чөнки хатын-кызның булган көнкүрештә 2 күлмәге, аның берсе эш өчен, ә берсе бәйрәмнәр өчен сакланган. Һәм шушы күлмәкләр тузмасын өчен алар гел алъяпкыч япканнар. Хатын-кызлар алъяпкычларны аларның күкрәк өлешендә каплаган, ә ир-атларның күкрәге кичкенәрәк булган дип әйтергә кирәк. Һәм хатын-кызлар бәйрәм алъяпкычларын төрле үрнәкләр белән чигергә тырышканнар. Мәсәлән, элегрәк шушындый гирлянда формасындагы бизәк бик нык тарала. Ә инде соңгы табаны бераз гадиләштереп, шома чигүгә күчәләр һәм шома элеккеләре безнең канва ысулы белән чигелә. Канва ысулы вакытында бу материя өстенә куела махсус шакмаклы материя, шуның өстеннән кашлап я карбыр төкләп чигәләр. Һәм инде ул канваны bundan sonra сүтеп алалар. Бу канва технологиясен чигелгән алъяпкыч. Музейга аяк басканбыз икән, даими рубрикабызны да онытырга ярамый. Биредә без сирәк очрый торган башка музейларда безгә сирәк очрый торган җиһазларны шулай ук шамалап куйдык. Бу бизмән җәмәгать. Бизмәннең нәрсә икәнен беләсез һәм күп очракта музейларда сез аның менә шушындый фабрика, завод чыгарган вариантын күрәсез дип әйтим инде. Менә шуны халык ничек итсә әйткән, яраклаштырган һәм үзе агачтан ясаган. Монысы инде моның гомумән табигый вариант дип әйтсәк тә була. Менә аның үлчи торган тамгаларын, кайсы күпмегә туры килгәнен, менә шунда үзенә аңлаешлы итеп булса да салып куйган бу бизмәннең хуҗасы. Һәм инде монда бераз гына теге остарак куллы кеше булгандыр инде. Монысы кадаклар кагып, шулай ук билгеләп куйган. Бизмәне үзе дә агачтан, аның менә шушындый тәлинкәсенә кадәр агачтан ясаган. Бу урында без иң беренче тапшыруыбызга әйләнеп кайтабыз. Питрәш турында сөйләгән вакытта әйтеп узган идек. Гомумән район турында әйткән вакытта бик күп алпавытлар булган һәм хәзерге Питрәш район территориясенең бик зур өлеше элеккеге вакытта алпавытлар кулында булган. Шуңа күрә авыл халкына, гади крестьяннарга дип әйтү инде, җир тотырга да, анда хайван мал асрарга да бик җай туры килмәгән. Якынча гына исәпләп шамалап карадык без аны, бер кешегә күп дигәндә 5 гектар җир тияргә мөмкин булган һәм җәелеп китеп алай яшәү мөмкин булмаган инде. Бу әле уртача бөтен кешегә санасан шулай килеп чыга. Шуңа күрә шама юк, акча юк, тормыш авыр. Менә шул бизмәне дә бик кирәк булгач инде агачтан булса да ясап куя торган булганнар. Аның инде авырлыкларын шамалаганнардыр, бәлки инде кемнәндер алып торып, шуңа охшатып, шуның белән туры китереп ясаганнардыр. Эталон дип әйтәләр бит инде, шул эталонга туры китереп, ләкин менә бу көнкүрешнең һәм тормышның ни дәрәҗәдә авыр булганлыгын күрсәтә торган кадерле экспонатлар. Авылның ким дигәндә Казан ханлыгы чорыннан башланган тарихы турында сөйләгәндә, 1870 елда Казан университеты профессоры Стояновның биредә борынгы каберлекләр эзләп экспедицияга чыкканына да таянырга мөмкин. Ул каберлекләрне тапмаса да, авыл эчендә, Сәрдә суы буенда иске зират барлыгын аксакаллар 1950 елларда да искә алып сөйлиләр әле. Шушы чишмә тирәсендә безнең авылның иң борынгы урыны, иң беренче кешеләр шушы урынга урнаша башлаганнар. Һәм менә шушы чишмә ерак түгел, безнең Такыйлар затының туганнары тора дип әйтик инде. Алардан чыккан буын тора. Һәм 12 июль Петров узганнан соң без Корман бутка сып шиләбез. Менә шушыннан әз генә бер 100 метр яклыкта гына урында. Һәм шушы буткага да безнең иң беренче ярманы, суны шушы Такыйлар затынан чыккан кешеләр салалар беренче. Ул нинди бутка була, ул Корман буткасы? Бу Корман буткасы ул
Biz аны әйтәбез инде курман дип, ма хәрефе белән ясыйбыз. Аңа халык үзе ярма алып килә, сөт алып килә, май алып килә, туз алып килә, йомырка. Һәм шушы йомырка белән сөттән йомырка тәбәсе пешерәбез казанда. Инде калган ярмадан бутка пешерәбез. Алар үзләренчә теләк итеп келәү ясыйлар. Дөрес, инде безнең бу юла хәзер мәҗүсилек белән бераз православиягә бәйләнгән. Инде аның әбиләр инде бер ике тәресен дә элеп куялар, курман тәресе диеп. Соңрак өйрәнгән иманнарны да укыйлар. Һәм шушы халык бергәләшеп буны пешерәләр. Аннан соң инде өйләргә тараталар, һәрберсе килеп ала, соңнан тәресен дә килеп ала, һәм ярмасын да килеп ала. 1609 елда Крәшен сәрдәсе авылы барлык җир һәм урманнары белән Алат дорогасындагы хәрби йомышлы Крәшен алпавытлары, Текей Азинның оныклары, Текиннар һәм Аризеповлар кулына бирелә. Шул елда алар яңа урынга торырга да күченәләр. Күрәсез, бу урында без узган тапшыруда Татар казысы авылы шәҗәрәсендә күргән Токый бабайга яңадан әйләнеп кайтабыз. Бу Такый затының безнең бәйле ул Искүйрт авылы белән шулай ук. Аны дәүләт килде дигән кеше Такый затыннан. Шулай ук Татар казысына да бәйле. Чури Такый баранда ул безнең шушы Такыйга якын тишекче. Шулай ук Олы Солтан авылы белән дә бәйле. Һәм шунысын искәртеп үтәргә кирәк, безнең Такый нәселенең кешесенә хәдәрге Кибеш авылының барлыкка китерүчесе тоже шушы нәселгә кайтып кала. Шулай итеп Кибеш, Искүйрт, Татар казысы, Олы Солтан һәм Крәшен сәрдәсенең Такый заты туганнары, алар бер кан кардәш кешеләр булып саналалар. Кайчан китә ул бүленеш һәм ничек алай килеп чыга Татар казысы һәм Крәшен сәрдәсе? Үзләре бер үк нәсел кешеләре булып торалар. Тик булсамда искәртеп үтәргә кирәк, безнең Крәшен сәрдәсе ул 4 заттан формалаша. 4 заттан да Такый заты, Филипп, Рәҗәп, Баеш заты. Ләкин инде монда килгән кешенең инде безнең Такый туган икәне билгеле. Ләкин инде монда безнең Андрейка һәм Владимир исемле кешеләр килә. Уже алар инде православный исемнәр белән киләләр. Скорее всего, алар инде динне теге элекке торган Биектау районыннан алып килергә тиеш булалар. Дин дигәннән Крәшеннәр православие кабул итсәләр дә, аларның дини йолалары, аларга үрелгән гореф-гадәтләре барыбер үзенчәлекле. Һәм Крәшен йолаларында мәҗүсилек шалымнары хәзер дә ачык күренә. 16-18 гасырларда Крәшеннәр христиан динендә дип язылсалар да, аларга 19 гасырда татарчага тәрҗемә ителгән догалар, аңлатмалар бирелмичә торып, чиркәү славян телендә барган гыйбадәтләрне аңлап кабул итерлек кешеләр бик сирәк булган. Шуңа да элекке дин чалымнары югалмаган. Крәшен алфавиты турында сөйләп уссак, аның барлыкка килүе кайчан һәм ни өчен нәкъ менә кириллицага нигезләнгән алфавит булып тора ул? Без буны искәртеп китәбез инде бу где-то 1860 еллар булырга тиеш. Чөнки инде 1867 елны инде мәктәп ачыла. Анысы инде күпмедер күләмдә әдәбият формалашкан булырга тиеш. Шы Крәшен алфавитын барлыкка китерү өстендә безнең ике кеше эшлиләр. Ул безнең Николай Иванович Ильминский. Үзе милләте буенча ул русска якын, по-моему, чуваш булырга тиеш буга әле, ялгышмасам. Һәм безнең Мамадыш ягы кешесе, ул безнең Василий Тимофеевич Тимофеев. Без аны Бәширият дип әйтәбез икенче төрле. Аның ул тумышы буенча Мамадыш районы Чиябаш авылыннан. Һәм шушы Николай Иванович Ильминский белән танышкан чак инде ул укый, яза белгән һәм шушы гел белемгә тартылган кеше булып чыга. Алар Николай Иванович Ильминский белән бу Казанда яши соңгы елларын. Николай Иванович Ильминский белән Казанда танышалар. Һәм танышканнан соң шушы иманнарны, әдәбиятләрне русчадан татарчага, ягъни Крәшеннәр аңлый торган телгә күчерергә тырыша башлыйлар. Һәм шушы кириллица нигезендә һәм Мамадыш районының Чиябаш сөйләшүнең фонетикасы нигезендә алар икесе бергә алфавит создавать итәләр. Һәм ул алфавитта рус хәрефләре керә, ләкин фонетиканы бирү өчен ә хәрефен, у хәрефен һәм ö хәрефен рус хәрефләренә өстәмә тамгалар куеп кына
алмаштыралар. Шулай итеп, бу безнең рус хәрефләре янына тагын у хәрефе өстәле, у хәрефе нукта куелып, ө хәрефе һәм ә хәрефе өстәле. Ләкин шуны әйтергә, бу алфавитта безнең х хәрефе юк һәм ф хәрефе юк. Ф хәрефе алмашына п хәрефе белән, ә х хәрефе сүздә я к хәрефе белән алмаштырыла, я бөтенләй төшеп кенә кала. Мәсәлән, хәл дигән сүзне әл диләр бездә, хәр дигән сүзне әр диләр. Күбрәк йөргән сайын һәм тарихны барлаган сайын күзәтүләр дә арта гына бара. Әлеге мизгелдә артык менә китапларга, чыганакларга кирип китмичә генә ишеткәннәрдән, сөйләмнән ишеткәннәрдән генә дә шамалап әйтергә була. Ни дәрәҗәдә без бер-беребезне, хәтта күрше авылларны, күрше районнарның да сөйләмнәрен һәм яшәешләрен аңлап бетермәгәнлегебезне. Инде Крәшен Сәрдәсе авылында икән, иң беренче чиратта игътибар итик менә шушы Шашауник дигән корылмага дип әйтим инде. Без күнеккән крест, русчасын әйтәм инде, без аны тәре дип әйтәбез. Бу 95% очрактадыр инде һәм аеруча филология буенча белеме булган кешеләр генә инде тәренең нәрсә икәнен түгел әйтә ала торганнардыр. Чын барлыкта тәре дигәне аның менә шушы Шашауникка урнаштырылганмы, инде бүтән гыйбадәт кылу урынында яки йортларда, пышмакларда тора торган шушы икона. Дөрес тәрҗемә иткән вакытта икона тәре дип тәрҗемә ителергә тиеш. Инде без тәре дип уйлаган яки шулай дип сөйләшергә күнеккән крест дигәне анысы инде хаш була. Крәшен Сәрдәсе сөйләме белән әйтәбез икән, анысы каш була инде. Чөнки биредә х хәрефе юк, ул я төшеп кала, я менә шул к хәрефенә алмаштырыла. Аннан соң инде башка сүзләргә игътибар итәбез икән, мәсәлән, җәренгә дигән сүз бар. Җәренгәгә булыр инде. Бу киләсе елга булыр инде дигән сүз. Җәренгә киләсе ел килеп чыга. Тагын да кызыклырак сүз пияш дип атала, пияш дип атала. Пияш дигәне бик шуның кадәр менә тар мәгънәгә ия. Сәндерәне яки сүндерәне күз алдыгызга китерәсез. Крәшен Сәрдәсен аны сүндерә дип әйтәләр. Ул түшәм астына ясап куелган йокы урыны. Шундый йоклый торган киштә дип шамалагыз. Аның бер башын түшәмгә берәр төрле такта белән кадаклап беркетеп куярга мөмкиннәр, икенче башы пышмагы таянып тора торган була, кайсы бер очракта баганага. Идәннән шушы сүндерәгә, сәндерәгә кадәр менгән баганага. Менә шуны, нәкъ менә шул багананы пияш дип әйтәләр Крәшен Сәрдәсендә. Баксан, удмурт теленнән пияш дигән сүз малай дип тәрҗемә ителә икән. Менә күрәсез, күпме тармагы бар һәм күпме мәгънәсе бар, хәтта гади йортларда көн күрештә булган әйберләрнең дә. Монда халыклар арасында симбиоз инде ачылып ята. Шулай итеп, Крәшен Сәрдәсенең хәзерге нәселләре бирегә 1609 елда килә башлап, 1719 елда 12 хуҗалыклы авылда 49 ир заты, хәрби йомышлы крәшеннәр, җир биләүче алпавытлар яши дип язылган. 1850 елда авылда 49 йорт, 240 ир кеше һәм 263 хатын-кыз теркәлгән. Бүгінгі күндә безнең авыл территориясында 239 хуҗалык, шунда 435 кеше яши. Мәктәпкәчә эшле балалар 7, 7 яшьтән 16 яшькә чаклы балалар 16, 138 кеше без инде эшкә яраклы. Калганнар пенсионерлар һәм вакытлыча эшләмәүчеләр тәшкил итә. Мәктәбе дөресрәге авыл территориясында бер мәктәп 9 еллык функционер итә. 2 ФАП бүлекчәсе бар, посты бүлекчәсе, шулай ук мәдәният йорты авыл территориясында эшләп килә, библиотека эшләп килә. Авыл халкы нәрсә белән көн күрә? Авыл халкы безнең инде үзенең шәхси хуҗалыкларында хайван асрау белән шөгыльләнә. Моннан тыш инде күп кенә ниләребез, егетләребез читкә чыгып хезмәт хакы үзләренә эшлиләр инде. Шулай ук тагын авыл халкыбызда инде кул осталары яши, алар шуның белән дә данлыклы. Колхозлар калганнан соң инде бездә авылда үзе безнең зур хуҗалыклар булмады, әмма кичкенә фирма хуҗалыклары бар. Бу Никитиннар менә безнең ни белән пай җирләре арендага алып, аларга чәчәләр, аннан уңышалар. Шулай ук үзе безнең авыл егете Семенов
үзенең кафесын ачып җибәреп, авылда хәзер 20 савым сыеры бар, шундый хуҗалыгыбыз бар. Башка инде зур әйтик, андый оешмалар, эшмән тәэмин итә оешмалар юк. Карап торышка башка диндәге, аерылып торучы юлалары, аерым яңгырашлы җырлары булган әлеге авылны татар казысы белән шул шәҗәрә генә бәйли кебек. Әмма бүгенге көндә Керәшен сәрдәсендә бөтен татар халкы өчен көнүзәк мәсьәлә булган туган телне саклау проблемасы борчый. Килеп чыгышы гына түгел, тарихы, язмышы бер булган мондый авылларны бер туган, бер халык димичә тагын нәрсә дисең инде? Керәшен авылларында чиркәүләр әкрен-әкрен арталар инде. Алар безнең районда берәү генә эшләп тора. Безнең районда бер мин ялгышмасам Чурада бар, тагын Зәйдә кайсыдыр авылда бар, Нижнекамскида барга тиеш. Где-то бер 10 га тулмый. Керәшен авылларында чиркәүләре булып та, аларда зур проблема керәшен телендә служба алып баручы кешеләр бигез. 5-6 кына Татарстанда. Инде чиркәүләр, мәсәлән, Керәшен каласында авылында безнең туры чиркәү бар. Анда безнең авылдан артист Геннадий барып эшләп йөри инде. Үзебезнең артист Дмитрий эшли. Менә шулай иң зур проблемасы Керәшен авылында булган чиркәүләрдә татар телендә дип әйтик, Керәшен чиркәү телендә служба алып баруга кешеләр юк. Аларны хәзер әзерләмиләр, укытмыйлармы? Алай менә шул Ильминский тәрҗемә иткән исемен оныттым, кем әле беренче атап? Николай Иванович Василий Тимофеев. Аларны безнең духовный семинарий общий укытканда русча укыта. Тик булса шушы безнең алар Керәшен китапларын чыгару буенча эш алып барыланса, сүздә юк. Менә бу безнең чиркәү бик нык тырышайдан берлектә алар белән. Тик булса Керәшен малайларының бу эшкә кирип китәргә әле бик теләкләре әз дип әйтергә кирәк. Менә безнең авылдан бер егет укып йөри бүгенге вакытта. Менә аның киләчәге ничек булыр. Православие дине көчләнә дип әйтә алмыйбыз без. Тик булса егетләрнең телләре, хәзерге яшьләрнең рус теленә тартылу нәтиҗәсендә киләчәктә авыллар беткән чоракта Керәшен милләтенең бетүгә юнәлтелүе мөмкин. Менә хәзерге вакытта инде үзегез беләсез бит инде тоже татарча белмәүче татарлар күп булган шикелле. Ләкин татарларның шундый өстенлеге бар, аларның исем, дин, фамилия сакласа, Керәшеннән андый саклый торган бирләре юк. Без инде аннан соң андый хәл күзәтелсә киләчәктә, целиком рус халкы эчендә таралып бетәчәкбез. Тагын бер мәсьәлә мәдәни мирасны саклап калу. Матур яңгырашлы, үзенчәлекле җырларга кызыгучылар җитәрлек хәзер. Татар эстрадасының халык авыз иҗатын яңартып башкару шире бу якның ядкәрләренә дә кагылмый калмаган шул. Сер түгел, Керәшен җырлары бүгенге көндә аеруча популяр һәм аны төрле башкаручылардан, төрле сәхнәләрдән ишетергә мөмкин. Һәм Керәшен җырлары арасында инде бөтен дөньяга таралганнары да бар. Мәсәлән, инде Керәшен дип әйтүгә суда балык йөзәдер дип башланган җырны инде аны гомум Керәшен җыры аларның гимны дип тә әйтергә була торгандыр бүгенге көндә. Шулай ук инде бик күп башкаручылар җырлады Станок дигән җырны. Бас әле станокка дигән бик дәртле, матур җыр да бар бит әле. Ләкин хикмәт шунда, халык авыз иҗаты, фольклор инде шушы халыктан күпмедер дәрәҗәдә аерылып, сәхнәгә аеруча эстрадага кирип китә башлый икән, аның җырланышы, аның мәгънәсе һәм асылы да үзгәрергә мөмкин әлбәттә. Чөнки җирле фольклорны шушы төбәктә яшәгән халыктан да дөресрәк, матуррак һәм мәгънәлерәк итеп башкару әлбәттә мөмкин әйбер түгел. Шушы Станок дигән җырга әйләнеп кайтабыз икән, менә шушында Керәшен сәрдәсе авылына килгәч, без аның уен җыры икәнен белдек. Күрәсез, бу очракта да ул эстрадага менгән, җыры көе калган, ләкин аның уен өлешен күрмәгәнсездер әле. Ә хәзер менә шуңа күз салыйк. Киттек. Җыр башлаулары кыен, шул җыр башлаулары кыен, җыр башлаулары кыен, шул җыр башлаулары кыен. Әйдә дуска җырлыйк әле, күңелле булсын уен, күңелле булсын уен. Бас әле станокка, станнары станда, бас әле станокка, станнары станда. Синең өчен генә яшим, синең өчен генә яшим, шушы Татарстанда. Урам сайын коридор, шул
pişken alma, irinlerin pomidor, irinlerin pomidor. Baseli ıstanokka, ıstanarı ıstanda, baseli ıstanokka, ıstanarı ıstanda. Senin için güne yeşim, senin için güne yeşim, Şuşa Tatarıstanda. Büyük tavuzenleri, şul büyük tavuzenleri, büyük tavuzenleri, şul büyük tavuzenleri. Avlularını yemlendire, başka o güzelleri, başka o güzelleri. Baseli ıstanokka, ıstanarı ıstanda, baseli ıstanokka, ıstanarı ıstanda. Senin için güne yeşim, senin için güne